555 хадис ан Җабир ибн Абдилла кала кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям. Җабир ибн Абдилла хәбәр итә, бер вакыт Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйткән. Ли Әби Бакрин, ягъни Әбу Бакрга пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә. Әйю хинин, әйю хинин тутиру. Ягъни пәйгамбәребез Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям Әбу Бакрдан сорый: "Син ди витр намазын кайсы вакытта укыйсың?" Кала әүвәлә ләйлин ләйлин бәгъдәл гатама. Шунда Абу Бакр радияллаһу анху җавап бирә: "Мин ди витр намазын төннең беренче өлешендә укыйм, ягъни ястү намазыннан соң. Ястү намазыннан соң төннең беренче өлешендә укыйм ди. Кала фа анта я Умар. Шунда Аллаһның илчесе Умардан сорый: "Ә син кайсы вакытта укыйсың витр намазын?" Кала ахира ләйли. Умар радияллаһу анху җавап бирә: "Мин ди төннең ахыргы өлешендә, ягъни төннең ахыргы өлешендә таңга якын булган өлешендә укыйм ди. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما أنت يا أبا بكر فأخذت بالوثقى Чынлыкта син, я Абу Бакр, ничек син иң ышанычлы, иң ышанычлысын алдың ди. Ягъни иң ышанычлысына тотындың ди. Ва әмма анта я Гумар фа ахаста бил куа. Ләкин син, эй Гумар, көч, куәт белән тотындың ди. Көч, куәт белән тотынды. Ни өчен шулай дип җавап бирә? Чөнки Абу Бакр иң ышанычлысына тотындың ди, ягъни әгәр төннең беренче өлешендә укысаң, димәк, син витр намазын калдырмаячаксың. Димәк, син витр намазын калдырмаячаксың. Чөнки кайбер кешеләр витр намазын төннең өченче яртысында, ахыргы өлешендә укыйм дип укымыйча яталар, ләкин тора алмыйлар һәм витр намазын укымыйча калдыралар. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Бакрга әйтә, син ди ышанычлысына тотындың, ягъни димәк син ястү намазыннан соң укымас, укысаң, димәк син витр намазын калдырмаячаксың. Ләкин Гомарга әйтә, син көч белән тотындың ди, ягъни витр намазын иртәнге якта укырга, төннең ахыргы өлешендә укырга авыррак. Ни өчен авыррак? Чөнки йокыдан торырга кирәк. Йокыдан торырга кирәк, ләкин аның әҗер савабы да шулай ук күбрәк. Әҗер савабы да күбрәк. Шуңа күрә галимнәребез әйтә, кайсы вакытта витр намазын укырга? Кайсы вакытта витр намазын укырга? Һәм шулай күп кешеләр сорау бирә, кайсы вакытта витр намазын укырга? Төннең беренче өлешендәме дип, төннең уртасындамы дип, я инде төннең ахыргы өлешендә диме дип, кайсы вакытта укырга витр намазын яхшырак? Кайсыгыз әйтә? Өченче өлешендә син. А? На. На. Әйе, монысы менә дөрес җавап. Әгәр син, әгәр син, әгәр син көч, куәт үзеңдә тоясың икән, әгәр син төннең ахыры өлешенә тора, тора аласың икән, димәк, әлбәттә, син ятып, төннең, төннең ахыры өлешенә торам дип, чыннан да тора аласың икән, димәк, синең өчен төннең өченче өлешендә укырга хәерлерәк. Хәерлерәк, чөнки бу вакытта Аллаһ субхана тәгалә күкнең ахыры өлешенә төшә. Чөнки бу вакытта әгәр Аллаһның бәндәсе Аллаһка дога белән эндәшә икән, Аллаһ субхана тәгалә аның догасына җавап бирә. Аллаһ Тәгалә аның догасына җавап бирә. Шуңа күрә син үзеңә көч-куәт тоясың икән, һәм инде тора аласың икән, димәк, бу намазны төннең өченче өлешендә укырга кирәк. Ләкин син йоклап калу ихтималы бар икән синдә, димәк, синең өчен намазны төннең беренче өлешендә уку хәерлерәк. Төннең беренче өлешендә уку хәерлерәк. Һәм шулай килә Абу Хурайра радияллаһу анху витр намазын шулай ук төннең беренче өлешендә укый торган булган. Ястү намазын. Ни өчен? Чөнки ул төннең күп өлешен хәдисләр ятлап, хәдисләр кабатлау белән мәшгуль мәшгуль булган. Һәм инде иртә белән йоклап калмас өчен ул витр намазын ястү намазыннан соң укый торган булган. Аллаһу әгъләм.